Тапшыруның матур бәйрәм иртәсен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең гүзәл туган көнен, 23 яшьлек матур бәйрәмен батыр ир-ат Фатхуллин Илшат Илдус улы каршылый. Гомер тантанасы белән ихластан котлап, бар якыннары бергә җыелып аңа бәйрәм кәефе бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып, җылы теләкләрен аңа әтисе Илдус, әнисе Фәния, сеңлесе Элина, Яңа Зимниц авылыннан әбисе Фәридә, бабасы Кәшаф, Иске Кулаткадан әбисе Фәридә, Саратов шәһәреннән абысы Фаил, тормыш иптәше Гөлнара, балалары Илсаф, Ульяновстан апасы Лилия һәм Диляра җиткерәләр. 1998 елның 6 июнь иртәсе гаиләбезгә олы сөенеш, нәселебез дәвамчысы булган яраткан балабыз, улыбыз Илшатны китерде. Алтын алмабыз мәктәпне тәмамлап, янгын сөндерүче һөнәрен үзләштерде. Хәрби хезмәтен дә ул янгын сөндерү бүлегендә үтте. Бүгенге көндә дә ул сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, намуслы килеш хезмәт итә. 2021 елның 29 гыйнварында татлы алмабыз, гаиләгә кызыбыз, киленебез Ләйләне алып килеп, матур никахларын укыдык. Бәхетебезгә туган газиз балам, иң кадерле улым, Илшатым, бүген матур гомер бәйрәмендә теләп китәр идем барысын. Син тугаштан сөеп кулга алдым, бәхет юрап үттем битеңнән. Бүген менә тулы ир-ат инде, кышып китим әйдә иңеңнән. Булырсың дип безгә таянышым, сизгән сыман булды күңелем. Шул чагымда шатлыгымнан тулды, ярсып типкән ана йөрәгем. Рәхмәт балам, ышанычларымны акладың син гомер юлында. Теләкләрне чынга ашыра алдым, үсеп җиткәч иркә кулымда. Кадерле балабыз, яраткан абыем, сөекле оныгыбыз һәм энебез. Бүген синең матур туган көнең. Рөхсәт сине ихластан котлап, беренчедән гаилә бәхете теләргә. Ләйлә белән алга табада шулай тату гына булып, безне сөендереп яшәгез. Бүгенгегә шөкер кылырлык тормышыгыз. Алга табада тырышлыгыгыз кимемәсен. Әле бит яшәргә дә яшәргә, ә без кирәк чакта гел янәшәгездә булырбыз һәм хәлдән килгән кадәр ярдәм итәрбез. Илшатыбыз артык нечкә күңелле, олы йөрәкле, ике яклап әби бабасын бар туганнарында тигез күреп, һәрберебезгә дә игътибарлы булып яши. Сеңлесе Илиночка өчен ул һәр вакыт иң беренче яклаучы да, саклаучы да булды. Алда да бу шулай булсын. Балабыз, йөзеңдәге елмаюың бер кайчан сүрелмәсен. Синең әйбәт кәефеңне күрсәк, безнең дә яшәешебезнең яме арта. Бәхетле була күрбер үк. Сине бәхетле булыр өчен дөньяга тудырдык. Барыбыз да сине яратып, хөрмәт итеп калабыз. Туган көнгә иң зур бүләк котлауларның бәйләме. Җыр җырладык. Бүген безнең газиз улың бәйрәме. Бар теләкләр чынга ашсын, йөрәгең таза типсен, бәйрәмең хөрмәтенә тик сөенеш, шатлык килсен. Кадерле Илшат Илдусович, якыннарыгыз махсус сезгә дип җыр сайладылар. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. God.
Җәй аеның 6 саны минем өчен йөрәгемдә бик олы урын алган көнгә әверелде. Чөнки нәкъ бу көнне дөньяга минем ярты җаным, сөекле тормыш иптәшем, җан юлдашым, газиз ирем Фатхуллин Илшат Илдус улы дөньяга аваз салган. Әле күптән түгел генә без җитди адым ясап матур гаилә корырга карар кабул иттек, дип башлый үз котлау хатын яраткан тормыш иптәшегез Ләйлә. Алтыным минем яшь булуына карамастан, үзенең җитдилеге, тырышлыгы, сабырлыгы белән үз яшьтәшләреннән аерылып тора. Бу әлбәттә әти-әнисенең тәрбиясе аркылы. Бүген мин аларга яраткан кешемне шундый матур тәрбияли алганнары өчен рәхмәт укыйм. Тырышлыгыгыз бушка узмаган. Киләчәктә дә без сезнең ышанычларыгызны аклап яшәргә тырышачакбыз. Яратканым, зәңгәр күккә карадым, 9 йолдыз санадым. Зәңгәр күктә синнән якты йолдыз таба алмадым. Күк йөзендә янган йолдызларның иң нурлысы була бер генә. Таң йолдызы кебек юлларыма яшәү яме биргән син генә. Сөекле ирем, гомереңнең дә йолдызлардай якты, яз сулышыдай дәртле, кояшлы, аяз күкле, нурлы булуын теләп калам. Яратканым минем, сине күргәч мин аңладым, син ул минем бәхетем, күңелемнең түрендәге мәңгелек мәхәббәтем. Синең өчен мин туганмын җиргә, язмыш шулай алдан яраткан. Салкын көннәремне җылытырга син дә минем өчен бит туган. Язгы җилләр иркәлиләр сине, күңелеңнән чыксын сагышың, чәчкәләргә җаным сине тиңлим, аккошкаем, минем язмышым. Йылдызым, сөеклем минем, син минем өчен иң якын кеше. Син минем терәк, син минем теләк, бәхетем өчен син генә кирәк. Зәңгәр күктә яз кояшы кебек, тыршы газиз кешем гел елмаеп, көлеп, яшьлек бит ул безнең гомер язы. Яшик әле шуның кадерен белеп. Кадерле Илшат Илдусович, яраткан тормыш иптәшегез Ләйлә бүләккә җырда сайлаган. Аны бергәләп тыңларга чакырып калабыз. Тибен аз шишмәсе, әллә инде ихлас сөюдән, туңган йөрәгемнең бозы эри, яратамын дигән сүзеңнән. Яраланган йөрәгемне үттердең назга, коендырдың татылы назларга, гомерем буе canım tınışlandı yarın tapkanıga. Kolgan hünermeni sinsiz bəğrin, uzdır almam indi bir günüde. Yazmışım sin ışanışım buldun, yanımda bulçu ömürge. Üttürdün nazga, koyundurdun tatlı nazlarga. Ömrüm boyu barın kütken canım tınışlandı yarın tapkanıga. Yaranıgan yüreğimin üttürdün nazga, koyundurdun tatlı nazlarga. Ömrüm boyu barın kütken canım tınışlandı yarın tapkanıga. İkәү бергә татып алсак икән, мәхәббәтнең бәхет алмасын. Язмышымны Ходай парлы иттең, ялгызлыкка берүк салмасын. Яраланган йөрәгемне үттердең назга,
Илшат Илдус улы Фатхуллинны матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән кайнатасы Бикмятов Фуат Фатихович һәм кайнанасы Хашия Шакировна да котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Илшатыбыз безнең кияү дә түгел, ул безнең русча әйткәндә свой, үзебезнең балабыз шикелле. Илшатыбыз бик сабыр, бик чыдам, әйткән сүзендә артык кычкырмыйча, уйлап кына әйтә. Ясаган адымнары да аның алдан уйлап ясала. Ул дөньяны бик тирәнтен аңлаучы, үз яшеннән артык күп белүче якыныбыз. Илшатыбыз, беренчедән сиңа әлбәттә исәнлек телибез. Күпме генә бу теләк банальный булмаса да, чөнки кызыбыз Ләйлә белән сезгә матур яшәр өчен бик күп көч түгәргә туры килер. Икенчедән, сабырлыгың бетмәсен. Сабырлык сары алтын диләр, ә синдә бу сыйфат олы таулар кадәр. Шуның өстенә кызганмыйча Хак Тәгалә уңышларын, шатлыкларын һәм бәхетен дә тияп бирсен иде. Рәхмәт, кунакка кайткан сайын җаныбызны җылытканыгыз өчен. Киләчәктә дә бергә, тату, чын туганнар булып матур гомер итик. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насып булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Аккан чишмә төсле шелтер-шелтер гомер ага, исең китмәсен. Бәхет, шатлык, саулык, мәхәббәтең шул чишмәдә яксын, китмәсен. Һәр көнеңдә синең матур булсын, сулмас гөлдәй яшә чәчәктә. Нурлы күзең, якты йөзең өчен теләк телик, яшә бәхеттә. Кадерле кияү балакай, котлы булсын бәйрәмең, кабул ит ихлас күңелдән бездән теләк бәйләмен. Улыбыз дип йөртәбез, кызыбызны биргәнгә. Рәхмәт, бәхетле итеп син балабызны сөйгәнгә. Киләчәктә күп уңышлар сине алда көтсеннәр, генерал дәрәҗәсенә синдәйләр ул җитсеннәр. Ватаныбыз гына түгел, без дә тыныч яшиек, бәхетле балаларыбыз дип бу тормышта яшниек. Кадерле Илшат Илдусович, без дә шәхсән бу теләкләргә рәхәтләнеп кушылабыз. Бар теләккә дә фәрештәләр амин дип торсыннар иде. Ә инде сез бәхеткә күмелеп матур гомер итегез. Кайнар сәлам буларак бу җыр сезнең өчен яңгырый. Güller gülle, jillerde dertli bugün. Var dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün. Tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Oyun külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında. Şey urtalarına bit, ömrün kalemdarında. Tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Yıllar ağa köngüller, alsın yaş kilişkine. Söygen yar nazı üstelsin, yürekler tibişine. Tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin.
Tuğan günün Köngülüňe dert düzütäsin Siniň har bir tuwar günüň Sipsini bäxet gülütäsin Tuğan günüň Köngülüňe dert düzütäsin Siniň har bir tuwar günüň Sipsini bäxet gülütäsin Tuğan günüň